Я сам оцениваю очень позитивно. Очень. Мне пока все нравится. Mana bek maturguna bitinci çıkış yasadı Rayas Vasıkov. Şen значит Tatarның популяр җыры белән арасында җилгә чыккан акчалар концерты дип атыйлар моны. Шуңа күрә деньги на ветер дип атыйлар. Менеме? Әйе, җилгә чыккан акчалар концерты дип. Шуңа күрә ничек дип әйтим, мондый аранжировкалар әйбәт, ләкин мондый аранжировкалар безнең 70-80 елларда безнең татар эстрадасы җырлаган җырлар инде бу. Нәкъ шундый рәвештә җырлыйлар, уйлыйлар иде. Үзебезнекеләр дә шул кадәр акча түләмичә дә.